Шоу телеканалында яңалыклар чыгарылышы исәнмесез, студияда сезне мин Фәридә Сабирҗанова сәламлим. Иңелек тапшыруның кайбер темалары хакында. 18 чакрымлык шелтәрләргә капиталь ремонт, шәһәрдә җылылык сезонына әзерлек эшләре гөрли. Су биеклеген күтәрү таләп ителми, иске йорт фасадлары хай-тек стилендә булсын. Бу һәм башка фикерләрне архитекторлар шәһәр төзелеше советында белдерде. Көзгө ярминкәләр алдыннан мәктәп ярминкәләре, Чаллы һәм Татарстан җитештерүчеләре үз товарларын тәкъдим итә. Шәһәрдә җылылык бирү сезонына әзерлек эшләре бара. Быел 18 чакрым узынлыктагы җылылык шелтәрләрен капиталь төзекләндерәләр. Ремонт эшләре ахырына якынлашкан, насос станцияләрендә дә яңарту һәм төзекләндерү эшләре алып барыла. Чаллы җылылык шелтәрләре оешмасы бу максатларга барлыгы 460 миллион сум акча сарыф итәчәк. Ремонт эшләреннән соң шәһәрдәшләр өчен нәрсә үзгәрер? Хезмәттәшем Гүзәл Шиһапова ачыклады. Җылылык бирү өлкәсендә яңарыш 10 ел элек башланды. Шәһәрдә җылылык трубаларын төзекләндерергә һәм насос станцияларын төзергә кирәк була. Насос станциялары суны яңадан җылылык станциясына куар өчен кирәк. Везде по всей России, максимально переводить нагрузки на тепловые электростанции, которые вырабатывают тепловую энергию в комбинированном цикле, то есть совместно с электрической энергией. Это наиболее экономичный вариант теплоснабжения, и он же отличается более высокой надежностью. Чаллыда барлыгы 9 насос станциясы, шуларның икесе яңа. Бүген кайберләре яңартыла, төзекләндерелә. Мисал өчен Сидоровкадагы станция ГЭС һәм Сидоровка бистәсендә яшәүчеләрне җылылык һәм кайнар су белән тәэмин итү өчен кирәк. Яңартылган станция тулысы белән автоматлаштырылган булачак. Биредә төзекләндерү эшләре 1 сентябрьгә кадәр тәмамланырга тиеш. Южный агросәнәгать комплексы янында урнашкан җылылык үткәрү трубаларын да төзекләндерәләр. Шәһәрдә җылылык һәм кайнар су бирү трубалары якынча 700 чакрым озынлыкта. Алар 100%ка ышанычлы булсын өчен ресурс белән тәэмин итүче шелтәрләрне ел саен 50-70 чакрым озынлыкта төзекләндереп торырга кирәк. Моның өчен исә шәһәрдәшләр түли торган коммуналь хезмәтләр бәясе дә 2 тапкыр кыйммәтрәк булырга тиеш. Это позволяет до течения 15 лет выйти на нормативный режим. Әгәр тарифлар 2 тапкыр кыйммәтрәк булса, без 15 ел эчендә норматив режимга күчә алабыз. Әмма мондый тарифлар булмаячак. Чөнки кулланучылар һәм ресурслар белән тәэмин итүче оешмалар арасында һәрвакыт баланс саклана. Тарифлар буенча республика комитеты да бәяләрне контрольдә тота. Шуңа күрә оешма ел саен 15-25 чакрым озынлыкта гына җылылык шелтәрләрен төзекләндерә. Опрессовка барышында иң куркыныч булган участокларны билгелиләр. Сентябрьдә төзекләндерү эшләре тәмамланачак. Белгечләр трубалар сынатмаска тиеш ди. Димәк, шәһәрдәшләрнең җылылык һәм кайнар су белән проблемалары булмаячак. Гүзәл Шиһапова, Сергей Вильданов, яңалыклар. Бурычлы шәһәрдәшләр аркасында киләсе сезонда җылылык шелтәрләрен төзекләндерү вакытында башкарылмаска да мөмкин. Җылылык шелтәрләре оешмасына шәһәрдәшләр 196 миллион сум акча тиеш. Кара исемлектә Эском, Челны, Монлит, Домсервис, Паритет, Бумажник һәм башка идарә итү оешмалары. Авангард идарә итү оешмасының гына да 17 миллион сумнан артык бурычы бар. Авангардка караган турбаларны төзекләндерү шәһәрдәшләр кесәсе исәбенә булырга мөмкин дип аңлатты Айрат Зәйнуллин. В тарифах будет учтено, как она правильно называется, выпадающие доходы. Он будет включен в тариф, и за все это дело заплатит город. ТОСы поднялись, где шум. Как так? За авангард мы будем платить? Да, косвенно получится вот именно таким образом. Суда тагын 2 аяныч очрак булды. Кичә 16 яшьлек малай чак кына батмый калды. Ул каршы як-ярга йөзеп чыкмакчы була. Бата башлаган егетне Сандалия пляжы коткаручылары күреп ала, алар беренче ярдәм күрсәтәләр. Хәзер яшүсмер Камын балалар медицина үзәгендә реанимациядә, ул аңында табиблар аның тормышына куркыныч янамый дип белдерде. Коткаручылар бүген тагын бер батучыга тап булды. Алар Камыда ГЭС бистәсендәге пляж белән элеватор тавы арасындагы урында 30-40 яшьләрдәге ир-ат мәетен тартып чыгарды. Архитекторлар яр буенда урнашкан зоналарны су басудан сакларга һәм иске йортларның фасадын яңартырга тәкъдим итә. Әлеге сораулар шәһәр төзелеше советының чираттагы утырышында каралды. Шәһәрне күп еллар буена борчыган проблемаларны архитекторлар ничек хәл итәргә уйлый, утырышта безнең иҗат төркеме дә булды.
Түбән Кама гидроэлектростанциясы аркасында Чоллының яр буенда урнашкан участокларын су басу куркынышы шәһәрдәшләрне күптәннән борчый. Бу шәһәр үзәгендә планлаштырылган Междуречье торак комплексына да кагыла. Менә инде берничә ел Каманың түбән бияфын 68 күрсәткеченә күтәрергә кирәк дигән сүзләр йөри. Әмма Кама инженерлык үзәге директоры Илдус Камалов әлеге фикердән баш тартырга кирәк дип белдерде. Суның биеклеген күтәрсәләр, 140 гектар җирне су басачак. Мне удалось организовать. Мин бу сорауны хәл итәр өчен 40 галимне җәлеп иттем. Без Түбән Кама су саклагычын тикшердек. Белгечләрнең барысы да суның биеклеген күтәрү хакында уйларга да кирәкми дип белдерде. Григорий Новиков автозавод проспекты буйлап урнашкан йортларны төзекләндерү проектын тәкъдим итте. Ул аларны хай-тек стилендә аклы-каралы төсләрдә күрә. Киләчәктә 9 катлы йортларның түбәсендә кояш һәм су энергиясын җыю җайланмалары урнаштырып булачак. План буенча мондый төзекләндерүне 9 йортта башкарырга мөмкин. Төгәл адреслары билгеле түгел әле. Результатом разработки внедрения проекта ставим. Әгәр бу проект гамәлгә ашырылса, йортларның эксплуатация вакытын 50 елга кадәр озайтып булачак. Бинаның файдасы арта, йорт фасадларына киткән чыгымнар кими, аларны 5 ел саен төзекләндерергә кирәкми. Әлеге проект буенча әлегә төгәл карар чыгарылмады. Проект шәһәр төзелеш советының киләсе утырышларында каралачак. Мәктәп формасы, канцтоварлар, аяк киемнәре, сумкалар барысы да бер урында. Балалар һәм яшьләр иҗат сараенда мәктәп кирәк-яраклары ярминкәсе ачылды. Әлеге чара Чаллыда 5нче ел үткәрелә. Бирдә җирле җитештерүчеләрнең продукциясе тәкъдим ителә. Шул рәвешле шәһәр җитәкчелеге Чаллыныкын, Татарстанныкын сайла акцияләрен хуплый. Бүген ярминкәдә 19 Чаллы предприятиесе катнашты. Сатучылар биредә 14 августка кадәр булачак. Ярминкә иртәнге 10-нан кичке 6-га кадәр эшли. Сегодня мы свидетельствуем тот факт, Безнең Чаллы эшмәкәрләре матур һәм сыйфатлы товарлар җитештерә ала. Аларның бәясе дә кулай. Все есть. Биредә барысы да бар. Канцелярия товарларыннан алып мәктәп формасы, рюкзаклар да бар. Мәктәп өчен нәрсә кирәк, барысы да монда. Тут думала подешевле, что ли, чем Мин бирегә бәяләр кибеттәге караганда арзанрак дип килдем. Мәктәп формасы да бар, блузка, сумкалар да кирәк. Урамда 35 градус җылы, шәһәрдәшләр тун алырга ашыга. Белгечләр кышкы киемнәрне җәен алу арзанрак дигән фикердә, әмма бәягә генә түгел, сыйфатка да игътибар итәргә кирәк. Әлеге туннар тегү цехыннан яңа гына кайтарылды. Киров мех фабрикасы ярминкә белән иң беренче Чаллыга килде. Бирдә мутон, куян, кондыз һәм әлбәттә чәшкедән тегелгән туннар тәкъдим ителә. искала. Мин үземә кышка үз киеме эзлидем. Киров мех ярминкәсендә үземә охшаган тун алдым. Сегодня пришла на Киров фабрикасына килгән ярминкәдә төрле төсле модельләр бар. Мин монда сайлап алу мөмкинлеге булыр дип көтмәгән идем. Туннарның 2000-нән артык моделе тәкъдим ителә. Аларның төрле төсләре бар: кызыл, зәңгәр һәм классик төсләр. Мехтан тегелгән болеролар, җиңнәре төрле озынлыктагы булган зәвыклы туннар хатын-кызларның игътибарын җәлеп итә. Ярминкәдә 42дән алып 72гә кадәр барлык үлчәмнәр дә бар. В летнее время выгоднее всего. Туннарны җәен алсаң отышлырак, барлык суммасын түләүчеләргә ташламалар каралган, өлешләп түләү мөмкинлеге дә бар. Туннар ярминкәсе КАМАЗ мәдәният йортының 2нче катында уза. Ул 3 августтан 7 августка кадәр дәвам итәчәк. Сатучылар иртәнге 10-нан кичке 7-гә кадәр эшли. Дөнья күләмендә күкрәк сөте имезү атналыгы бара. Бу чара Дөнья күләм сәламәтлекне саклау оешмасы башлангычы белән уздырыла. Акцияга барлыгы 200 ил кушылды. Чаллыда читтә калмады. Декрет ялында булган әниләр, белгечләр шәһәрдәшләргә күкрәк сөтенең бала өчен никадәр файдалы булуын аңлата. Атна дәвамында Гренада паркында очрашулар уза. Паркта белгечләр баланы ничә яшькә кадәр дөрес итеп, ничек имезергә кирәклеген, сөт булмаганда нәрсә эшләргә кирәклеген аңлата. Кто-то перекорма, кто-то недокорм. Кемдер озак имезә, кемдер киресенчә. Берәүләр күкрәк формасы бозылудан курка. Имезгән вакытта хаталар күп була. Женщины не вчера же начали рожать детей, да? Хатын-кызлар кичә генә бәби тудыра башламадылар. Бу инстинктлар күптәннән бар. Имезүнең бала ана өчен никадәр файдалы булуында беркемнең дә шиге юк. Бүгенгә менә шулар, мин кичләр теләп, мин сезнең белән сау булашам, сәламәт булыгыз.